Сәлам дуслар, Татмус ТВ телеканалында шоу-біз тапшыруы. Демәк, татар шоу-бизнесының иң соңгы яңалыкларын белер вакыт җитте. Бүгенге чыгарылышта Алсу һәм Азат Фазлыевлар ферма ачарга җыена. Якташыбыз Татарстанның халык артисткасы Алсу 4нче бала табырга җыена. Йолдызлар ТМТV премиясында нинди образларда буласын сөйләде. Әлеге һәм башка яңалыклар белән сезне мин, Эльмира Нәгыймова таныштырам. Демәк, башлыйбыз. Күптән түгел эстрадабызның парлы күгәрченнәре Алсу Азат Фазлыевларның Казанда сольный концерты узды. Алсу белән Азат тулы зал тамашачыга яшәрү сеансын уздырды. Концертның төп идеясы шундый иде. Фазлыевлар үз тамашачысын яшәрсегез килсә, концертка килегез дип чакырды. Концерт булгач кызык хәлләр дә булмый калмаган. Фазлыевларның тамашасыннан соң аларны шәхси ферма ачарга җыена дип сөйлиләр. Ә шунда концерт вакытында җырлы гаиләгә 2 кечкенә бәбкә бүләк иткәннәр. Бу мизгелләрне чагылдырган видео интернетта пәйда булган. Бу бүләкне машина кебек иттереп зур иттереп кабул итеп алырсыз дип ышанам, әйбет. Һәм инде бу билеләрне үстереп кыш итәргә дип әйтмим инде. Бала чыгарырлык иттереп тырышырга кирәк булачак. Үзегезнең хәлдә килмәсә инде 2 якта да әниләр бар дип әйттеләр бит, әйбет. Әниләрегез булышыр. Инде булардан мин өмет итәм. Яңадан кыз бәбкәләре, сездән кызлар төркеме. Егетләргә. Алсу белән Азатка күп тамашачылары бәбкәләрне кая куюларын сорап хатлар язган. Сезне дә бу сорау борчый икән, җавап бирәбез. Бәбкәләр хәзер Алсуның әти-әнисе янында, авылда яшиләр. Шуңа да карамастан Фазлыевлар аларның хәлен һәрвакыт белеп тора икән. Күзләрен карасын бигрәк сагындырды, ашкыннары йөрәктә утта яна. Җилләрнең җитте җигеп җилкәннәренә, ышам синең яныңа, яныңа. Җилдә буранда мин беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, ышам синең янарыңа. Җилдә буранда мин беләсә дә тотмый юлларында. Йөрәк сөюгә тулган, ышам синең янарыңа. Якташыбыз Татарстанның халык артисткасы Алсу 2016 елда 3нче тапкыр әни булган иде. Хәзер җырчының Сафина һәм Микел исемле кызлары, Рафаэль исемле улы бар. Алсу 3 баласын да Майамида тапкан. Ә шушы көннәрдә бер радиода ул 4нче бала турында сөйләгән. Алсу тагын бала көтәме, юкмы төгәл билгеле түгел. Әмма 30 төтен булмый диләр. Бу очракта да сүз булай гына чыкмагандыр. Билгеле булганча Россиядә 2нче бала өчен ана капиталы, 3нче бала өчен җир майданчыгы бирәләр. Бәлки 4нче бала өчен дә берәр бонус уйлап тапканнардыр. Сандугашым бик сайрыйсың, нимоңың бар бу айда. Мин дә синең кебек моңлы сабыр идем шулайда. Сандугашым güzelim, tibrenme dal üzerge, tüzerge kolhaş tüzerme. ТМТV премиясы башка премияләрдән заманча формат, провокацион стиль, көтелмәгән борылышларга бай булуы белән аерылып тора. Бу оригиналлык сәхнә бизәлешендә дә, сценарийда да, йолдызларның образларында да чагыла. Соңгысы тамашачыны аеруча да кызыксындыра. Шун уңайдан без берничә йолдызның ТМТV премиясында нинди образларда булуын сорадык. Эксклюзив мәгълүматны сезгә дә тәкъдим итәбез. Шаккатырып, белмим, алай хәзер тамашачыларын бик шаккатырып буладыр дип уйламыйм мин, чөнки интернет заманасы, телевидение заманасы һәм башкасы алар бик күпне күргән. Махсус 2 күлмәк тектердем. Берсе кызыл көләм өчен, берсе чыгыш ясар өчен. Икесе дә үземә бик ошый. Бик сыйфатлы һәм дәрәҗәле күлмәкләр. Ниндирәкләр алар? Шулай ук синең стилендәме? Икесе дә озын. Зур фестивальләр, концертлар алып баручысы булган Гөлназ Сафарова кием мәсьәләсенә җитди карый.
Гадәттә, без Гөлназны матур озын күлмәкләрдә күрәбез. Ә TMTV премиясында алып баручы берәр эксперимент эшләргә әзер микән? Мен TMTV премиясына аңа ничектер теге бүтән форматтагы чара дип карыйм. Шуңа күрә мин монда үземә әзрәк кенә иркенлек бирәм. Шуңа күрә Алла бирсә, кем белә, бәлкем кысканы да киремен дип уйлыйм. Бу яшьләрчә премия. Монда ниндидер мөгез чыгарырга була, монда чәчне ничектер икенче төрле эшләргә була. Мен үзгәрергә яратам һәм халыкка тамашачыга үземне икенче төрле дип күрсәтергә яратам. TMTV премиясында җырчы гына түгел, ә 3нче тапкыр алып баручы буларак та чыгыш ясаучы иркәгә TMTV премиясына 4 образ әзерләргә кирәк. Аларның нинди буласын иркәнең шулай ук үзеннән сорадык. Инде бер костюмны алдык сатып, бик әйбәт кенә бер кибеттән 2 костюм тегелеп ята. Хәзер Алла бирсә әзер булыр. Хәзер тагын бер кирәк. Менә шуның турында уйлыйбыз. Нәрсә эшләргә икән дип. Алар үзенчәлекле шаккатыргыч булырга тиеш микән? Иркә соңгы вакытларда бит үзенә бер төрле авырзда ул. Аны әгәр карап барган кеше аңлый. Шулардан бик ерак китмәскә тырышам. Чөнки дөрестән дә үземне инде таптым дип уйлыйм. Кабатламасыннар гына мине. Кайберәүләр инде кабатлый башладылар. Анардан да кутылып булмый, бер ничектә ничисен инде кабатлар икән кабатлар, тик мин үземә килешле образдан китергә җыенмыйм. Бу әлбәттә инде карандаш юбка күлмәк. Шундыйрак стильдә булачак күлмәкләрем. Эстраданың кызлары сезне менә шулай шапкатырга җыена. Барысын да үз күзләрегез белән күрәсегез килсә, 21 апрель көнне пирамидага рәхим итегез. Сүз уңаеннан анда мин дә булачак. Doğmuştan akşa yaratam, akşa beni yaratmay. Küpmegene tarışsam da derdiyenige de artmay. Elleriler işlep varım kiseye akşa dolmay. Benim bu yallansam da nigedir bayıp olmay. Olmayın da bulmagaş, sabahlarda dolmagaş. İçmasam birer abıyan kazanda oturmagaş. Balmayındı bulmagaş, aktanışta dolmagaş. İçmasam birer abıyan zorda çaynik bulmagaş. Мәскәүдә яшәп иҗат итүче Илнара Ганиева зур дулкынлану белән сезгә тәүге иҗат җимешен тәкъдим итәргә әзерләнә. TMTV Production белән шактый кызыклы клип төшерде ул. Барлык серләрне ачып бетермичә, бүгенгә сезгә сөйгәннәрнең белик кадерен җырына тизер тәкъдим итәбез. Шоу-биз тапшыруы корреспонденты Дамир Зиннатуллиннан кызыклы репортаж карар вакыт җитте. Бу юлы Дамир сезгә шоу-биз тапшыруы аша таныш булган җырчы Динә Вәлиева белән аралашкан. Җырчы гына түгел, бизнес-леди да булган Динә нинди бизнес белән шөгыльләнә? 40 иң матур татар кызы исемлегенә ул ничек эләккән? Динәнең спонсоры кем? Хәзер барлык серләр дә ачылыр. Димәк, карыйбыз. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген матур, зауыклы һәм стильле киемнәр күргәзмәсендә. Әлеге чараны татар эстрадасының яшь артисты Динә Вәлиева оештыра. Чараның төп максатын һәм идеясын ул безгә сөйләп узыр, алдагы минутларда белербез.
Дуслар, хәзерге мезгилдә Казанның популяр стилисты Надежда Аюповадан мастер-класс башланып китте. Хәзерге мезгилдә сәхнәдә подиумда монда булган гади кызлар үзләрен менә модель кебек йөрү буенча сынап караячаклар. Әйдәгез бергәләп карыйк. Дуслар, хәзерге мизгилдә әлеге күлмәкне хәйрия максатыннан безнең аукционда үткәрәчәкләр. Кем инде әлеге күлмәкне сатып алачак, барлык акчалар хәйрия фондына күчәчәк. Ничек сиңа менә бүгенге шара, бүгенге фэшн шара дип әйтәсем килә. Стильле, монда матур кызлар, матур киемнәр. Гомумән бу синең стихи дип әйтәсем килә. Миңа барысы да бик ошый, мин теге модный дип әйтик, тусовкаларга йөрергә бик үк яратмыйм. Ләкин бу монда икенче мөхит, үзең дә тоясыңдар. Беренчедән мин Динәне яхшы беләм. Аны кеше буларак беләм, ул шундый сөйкемле, ягымлы, мөлаем кыз име. Икенчедән монда шундый фэшн вечеринка гына түгел, кичә генә түгел име. Монда үзегез күрәсез, теге затлы киемнәр, зауыклы, карап тору кызыгаларга. Аларны теге модельләр генә тәкъдим итми, аларны танылган алып баручылар тәкъдим итә шулай кызык карарга. Һәм тагын бер мөһим момент, бүген бит әле ул хәйрия аукционында үткәрә. Һәм бу шулай игътибарга һәм ихтирамга лаек. Казанның танылган стилисты Надежда Аюпова, здравствуйте. Исәнмесез. Расскажите, как вы начали работать с Диной, как познакомились и нравится ли вам работать? Дина пришла ко мне в школу, как истинная женщина, научиться хотела красиво двигаться, позировать. И мы подружились, а у нее была какая-то цель делать какие-то мероприятия модные. Естественно, она мне предложила, я не отказалась. Дина очень приятный человек, с ней очень интересно работать. И поэтому сегодня это первое мероприятие наше совместное. Думаю, что у нас есть над чем работать. Но то, что женщины обычные выходят на подиум и уже могут так профессионально держаться, как модели, и сама даже Дина сегодня ходила, да, по подиуму, вы видели. Ну что ж, это великое дело. Я считаю, что нужно продолжать. Дина, сәлам, ничек хәлләр, ничек кәефләр? Бик әйбәт, кәефләр бик әйбәт. Тамашачыларга, килгән кунакларга нәрсә җиткерергә уйладың? Бу матурлык, игелеклек тантанасын безнең кибетнең, дива кибетнең ачылуы турында әйтергә булдык. Чөнки безне әле ничә атна гына элек ачылдык һәм безнең ачылуыбыз турында әз кеше белә, бик теге күп кеше белми. Шуңа күрә инде без шундый тантана уздырырга булдык, кызларны чакырырга булдык матурлык бәйрәменә. Дина, карале, менә шоурум дип әйтелеп узды. Бүген менә күпме халык, бәлки тамашачылар әлеге сүз белән таныш та түгелдер. Ничегрәк аңларганы, гади телдә ничек әйтергә була? Менә хәзерге вакытта бик күп кием кибетләре ачыла. Алар менә ул кибетләр шоурумда дип атала, хәзер инде ул модный тренд сүз. Һәм просто кибеттә дип атала, һәм бутик дип атала. Ул инде менә сатыла, кием сатыла торган җир. Һәм бездә аермасы, безнең аермабыз, безнең кибетнең. Ул сыйфатлы, югары сыйфатлы әйберләр, дизайнерлар әйберләре, но кулай бәядән. Чөнки безнең турыдан-туры фабрикалар белән договорлар төзелгән. Шуңа күрә без ул бәяне тәкъдим итә алабыз. Әле шулай ук та бүген сезнең күргәзмәдә, сез бергә оештырган күргәзмәдә гади хатын-кызлар модельләр булды. Димәк, махсус озын буйлы, чибәр, эшли торган модельләр түгел иде. Димәк, моның белән дә инде сез әйтергә теләгәнсездер? Моның белән без нәрсә әйтергә теләдек? Ул biz bu шара белән biz high fashion, высокая модага претендовать итмибез. Менә безнең өчен ул стиль, мода һәр кызның, менә теләгән кызның эчтәлекле, матур, ачык, шундый кызларга үз матурлыгын ассызыкларга менә безнең киемнәр белән обычный гади генә профессияләрдән кызлар
банк сотрудниклары да, бюджетный сферадан да килделәр менә бүген. Аларга тоже матур булырга, стильле булырга мөмкин. Шуны әйтәсем килә. Шуны әйтәсебез килә. Безнең кибетнең концепциясе ул матур, стиль, мода, тренд ул олы бәягенә түгел, ул арзан бәядән дә була. Именно сыйфатлы, югары сыйфатлы. Ул подделка да түгел, ни дә түгел. Без аны ачыклап әйтәбез. Шуңа күрә мин үзем чит илгә барып, үзем прямой договорлар төзеп, аның өчен төп максатыбыз югары сыйфатлы әйберләр. Гади профессияләрдән матур кызлар, ул матурлыкка тартыла торган кызларны, аларның матурлыгын ассызыкларга. Шул. Динә, менә синең белән күрешер алдыннан, әлеге шарага килер алдыннан мин әзрәк кенә кыйбатлы киемнәр, кибетләрен карап уздым, бәяләрне караганым. Анда дөресен әйткәндә бер кичкенә генә күлмәк тә 20 меңнән артыграк торырга мөмкин. Менә сездә ничегрәк? Бер образны алыйк. Бер образ уртача ничә сумга төшергә мөмкин? Матур булыр өчен гади хатын-кызга. Менә гади хатын-кызга бер образ безнең кибеттә 6-5 4 меңгә дә. Мин инде теге олыдан башлап, необычно, олыдан башлап түбән бәясенә киләм. Чөнки безнең бер кием ул 1,5 да бар, 2,5 да бар. Хәтта 900 сумга да бар. Менә шундый бәяләр безнең. Шуңа күрә бөтен кызлар килсеннәр. Безнең теге базардан да арзанрак була. Әйберләр, кайбер әйберләр. Менә шуңа күрә. Әлеге киемнәрне син үзең дә киеп йөрисеңдер дип ышанам инде. Шулаймы? Менә бүген мин тоже безнең кибетнең бер моделеннән әле барып кайтканым Санкт-Петербургка выставкага, индустрия моды дигән выставкага, мин андый выставкаларга йөрергә тырышам инде. Трендта булырга, ул стиль, мода ул бик тиз үзгәрә. Но аңа карамастан безнең юк максатыбыз менә ул мода артыннан куырга. Безнең именно сыйфатлы, зәвыклы әйберләр булсын дип тырышабыз инде. Егетләр өчен нинди булса да вариантлар булачакмы киләчәктә? Аны менә син генә сорамыйсың. Башка кешеләрдә сораганнары бар, ничектер миннән. Мин битен хатын-кыз, мин шул хатын-кыз әйберләре күбрәк игътибар бирәм. Мөмкин, кем белгән, ничек барырбыз, ничек сатырбыз, ничек безнең эшләребез алга барса, Алла бирсә, мөмкин ир кешеләрнең дә подросток, тинейджерлар киемнәре дә барлыкка чыгар мөмкин, белмим. Динә, син әйттең максатны, идеяны әйттең. Әлеге идея һәм максатны тамашачыларга, килгән кунакларга җиткердегез дип уйлыйсыңмы? Җиткерергә тырыштык инде. Мин үзем дә сөйләп киттем. Ул бәяләр, сыйфатлар, әйберләрнең югары сыйфаты турында да, брендлар турында да, аның брендлар ул безнең бренд Италия, Турция брендлары һәм танылган да, танылмаган да брендлар бар. Ансын әйтеп киттем, һәм бәяләр турында әйтеп киттем. Һәм безнең кич программасында аукцион булган иде. Син күрсәң инде, хәйрия аукционы ул былай гына түгел. Ул безнең планлаштырган әйбер. Чөнки безнең кибеттә дә һәр ай сайын мин шулай менә ни куйдым инде кибетчеләремә дә әйттем, ай сайын без налог кына түләп кенә түгел, без обязательно үзебезгә шундый максат куйдык, ничәдер процент приютларга, менә кеше ярдәм, хәйрия ниләргә, чараларга җибәргә инде. Менә ул процент продаж приютларның исәп счетларына төрле мөрәҗәгать иткән кешеләргә без инде ансында нитәргә тиеш дип уйлыйм. Чөнки безнең соңгы арада ул кибетләр күп ачыла. Менә күп ачыла, киемнәр бөтен өйләрдә дә ачыла, хәзер торговый центрларда да ачыла. Аларның төрле тематикалары бар, һәр кибетнең үз концепциясе булырга тиеш, чөнки ул бит инде ачылгач конкуренция күбәя дигән сүз. Но ул ачылуы барыбер әйбәт чара, әйбәт күренеш. Чөнки ул безнең Татарстан илебезнең кечкенә
кеше эшмәкәрлек алга баруына чыклый һәм безнең илебезнең икътисад өлкәсенә бик әйбәт тәэсир итә. Шуңа күрә ул бик әйбәт чара, ул бик әйбәт күренеш. Әмма дә ләкин барыбер безнең һәр кибетнең үз аермалы яклар булырга тиеш. Шуңа күрә безнең аермабыз сыйфатта, бәядә һәм менә бу хәйриядә. Без хәйрия кибете түгел инде, но барыбер безнең менә шундый максатыбыз бар. Бизнес ул бизнес. Барыбыз да аңлыйбыз, барыбер аннан керем булырга тиеш, барыбер аннан чыгымнар була. Әле синең димәк тагын да чыгымнар хәйриягә китәчәк. Бизнесың истә калыр өчен бу кымашауламас микән? Мин аны уйлыйм, әлбәттә. Булай гына теге акчаларны туздырырга гына дип түгел. Минем бит инде башка бизнесларым да бар. Безнең Мин дә шуның турында сорап узмакчы идем, дөресен әйткәндә, синең турында мин карадым информация. ИП Динә Вәлиева Назарбаевна. Мин бөтен информацияны карадым. Хыял дигән, пекарня дигән әйбер дә бар синдә. Тагын нинди стиль? Пекарня, ресторан, кафе, ул инде районда урнашылган бик зур торговый центр. Сәүдә үзәге инде. Анда безнең кием салымда сатыла һәм кафе да бар, пекарня да бар. Шуңа күрә безнең инде анда бизнес баргач, мин инде монда шәһәрдә дә ачырга дип уйладым. Анардан тыш тагын минем дорожный бизнес та бар әле. Юл төзү. Ансы ничек? Ансы күбрәк ирем апара. Минем дә теге финансовый директор, күбесенчә мониторинг, финконтроль миндә менә шул. Ансы инде тоже безнең семья, гаилә бизнесы. Шуңа күрә керемнәр дә бар. Чыгымнар да булсын, тем более хәйрия чыгымнары ул бит инде Аллаһ Тәгаләдән кайтарыла. Динә, менә бу бизнеслар, эш, синең шөгыльләрең, алар менә каян килде? Син үзең менә шулай тырышып эшләдеңме? Яисә ничек сорыйм инде, белмим. Каян булса килеп төштеме, бәхет булып? Үзең менә шундый тырыш микән син? Беләсем килә. Без инде теге ирем белән без золотой молодежь түгел. Менә андый теге алтын балалар түгел. Абсолютно. Безнең әти-әниләр гади гына районда яшәп, гади гына профессияләрдә эшләп, безнең инде матур воспитанный әйбәт кешеләр итеп үстерергә тырыштылар инде. Һәм без Аллаһка шөкер әле кызыллык китермәдек. Тырышабыз ирем белән 3нче курстан бирле гаилә төзеп, улыбызны үстереп яшәп торабыз. Мәхә улыбызга 13 яшь, 14 ел Алла бирсә. Без һәр вакытта эшлибез, һәр вакытта нәрсәгәдер тартылабыз. Ирем дә шундый эшчән, мин дә һаман безнең менә общий бизнес оештырып, ул юллар буенча булса, мин инде бераз теге хатын-кызлар бизнесына бераз хәзер киттем. Менә ул пекарня, ул әйберләр, киемнәр, кафеларда, ресторанда, мин үзе безнең рестораныбызда туйлар да уздырабыз, юбилейлар да уздырабыз. Һәм инде анда да мин хәйрия түгел, но бүләкләр ясыйм. Менә безнең юбилей узган сайын мин безнең шоу-бизнестан кемнедер чакырам бүләккә. Менә ресторанның ничегәле хозяиннан бүләге дип шулай ведущийлар да әйтәләр инде. Менә ресторан бүләге. Динә, менә дөресен әйтәм, нәрсәгә сорадым мин синнән әлеге синең бизнесың турында, синең тырышлыгың турында. Сиңа менә хәзер безнең телеэкраннардан карап утыручы тамашачылар бәлки әйтерләр, ире бай, үзе менә шунда иренең акчасына бизнес эшләп ятадыр дип. Менә син хәзер сөйләп уздың, инде мин аңладым. Дөрестән дә үзең дә тырышып эшләгәнсең, инде эшлисең һәм булдырасың. Бу менә син әйтеп узгач сизелә. Барыбер дә инде. Ул бизнес ире бай дип кенә әйтеп булмый, чөнки без студент чакларда безнең менә гаилә тулганда biz совершенно акчасыз идек. Ничек инде? Бөтен гаилә шулай кичерә инде. Теге яшь гаилә, ул акчалары да булмый, кыйнлыклар да була. Ансын барысын да без бергә уздык. Иремдә дә акча булмаган иде. Без аннары соң инде эшләп, тырышып, шушы фирманы оештырып, аннары бергә анда мин 3 ел
подряд офиста отырып, дебет, кредит, бухгалтерия бүтінлей менің үстіндей. Мен бір қойда шыға алмадым. Міне Аскар Усманов мені шалтыратып теге бик матур жыр бар, может келіп жырларсың деп тәқдим етуі болған еді. Мен бара алмайм, чөнки менің теге офис, все, башқа іш жоқ менде. Мен шуң қадар аңа кеткен міне башым белән. Но аның міне шундай результатлары зато біздің қазір штатта бухгалтер, отдел кадров тулы штат. Міне ул вакытта башланган вакытта мен бір үзім алып барган, міне бүтінісін, кадрларда, дебет, кредитта, финансовый балансларда бүтінлей мен алып барган. Хыялларым һаман алга дәшә, яшәүләрем тормыш сынавы, яши белеп җирдә яшәгәндә, бу тормыштан туеп буламы? Хыялларым өмет белән тулы, җырым юлдаш барыр юлымда, җитәкләшеп алга барган чакта, минем улым, синең улымда. Дина, дебет, кредит, финанслардан арынып, инде ничек син жырларга булдың? Һәм инде әкрен генә татар эстрадасында үзеңнең урыныңны ала башладың, жырларыңны тәкъдим итәсең, клипларыңны тәкъдим итәсең. Ничек башланып китте бу? Ул инде минем эштәнлекле теләгем, минем душевный порыв, ул бөтен хобби гына, ул минем теге төп эшем дә түгел, мин профессионал да түгел, мин аңа претендовать та итмим, ул безнең профессионаллар бик күп, мин аларны хөрмәт итәм һәм ул үзем өчен күбесенчә, үзем өчен мин яратам, җырларга яратам. Менә нәрсәгә? Менә хәзерге мизгелдә һәр көнне бер яңа башкаручы, яңа җырчы барлыкка килгәндә, син дә үзеңнең турында әйтергә булдың, тамашачыга җиткерергә булдың. Бу бит низарәттән түгел, синең димәк теләгең бар. Барыбер нинди булса конкуренция син барлыкка китерәсең. Яшь җырчыга син Дина Вәлиева конкурент. Ул минем өчен, мин аның турында уйламыйм да. Мин кемгәдер конкуренция, нәрсә юк абсолютно. Минем өчен ул хобби гына, минем үземнең җанымның тартылганына барып, менә ярый инде, ярый менә бу бик матур моң. Мин Аскар Усмановның иҗатына гашыйк дип әйтергә була. Ул миңа берәр нинди моң җибәрсә, WhatsApp белән соцсетләрдә, мәйтәм бу шундый матур, аны җырламаска просто мөмкин түгел. Ничек инде андый моң, андый сүзләр булгачтан. Мин әйтәм, юк, мин аны башкарырга тырышырмын, ничек тә булса да, минем профессиональ яклардан ниләрем булмаса да, барыбер тырышырмын дип, шуңа күрә мин аны җырлап, аннан соң инде мөмкин ирем әйтә инде, мөмкин клип та төшерсең, син бит инде минем матур хатыным. Ярата. Әйе, ярата, Аллага шөкер, яратып. Ничә клип булды инде, матур тормыш иптәшең? Тормыш иптәшем инде, син матурым клип төшермәссең микән? Шулай инде 3-4 тапкыр дип әйтте инде. Шуңа күрә 3 клип, 4 клип барлыкка килде инде, шул. Клипларың әле синең чит илдә. Чит илдә, гадәттә безнең тамашачылар чит илдә төшкән клипка башка төрлерәк карыйлар, син аны беләсеңдер, ишеткәнеңдә бардыр инде. Барганнар, акча әрәм иткәннәр, төшергәннәр дип. Андый информация килеп җитәме? Гомумән, тәнкыйть сиңа киләме? Синең турында сөйлиләрме? Һәм ничек карыйсың син аңа? Булгалы инде, кеше сүзе була ул. Булса да, аңа карамастан менә бөтен кешеләргә дә мин шулай дип уйлыйм. Бөтен кешеләргә үз өстенә андый сүзләрне бик якын алмаска. Чөнки ул сөйләүләр дә була, бөтен төрле сөйләүләр була. Мин аңа карамыйм, мин аны бик якын алмыйм. Тырышам үз эшемне эшләргә. Барсак инде берәр җиргә җал итәргә, ул һәр кеше аңа тартыла инде. Ул эшләгәч, үзе ул акчаны таба алгач, без бит инде урлап түгел, тырышып эшләп таба алабыз. Инде ул акчаның тәмен тойырга да кирәк. Тәк кенә менә ул акча җыелган дип кенә утырмаска. Шуңа күрә без улыбызга күбрәк илне
башка илләрне күрсәтәсебез килә, бергә путешествиеларда булып, ул бит инде шундый мизгелләр, алар шул мизгелләрдән безнең тормышыбыз да ямьләнеп китә. Шуңа күрә ничек бармаска? Барганда инде, аннан соң, монда заодно, может быть, төшербез дә дип уйлыйбыз инде. И шулай барлыкка килеп чыкты инде. Турциядә дә клип, Дубайда да төшергәнек. Без совмещать итеп, теге үзебез җал итеп тә, и теге төп максат белән менә клип төшергә барам дип профессионал кебек бармыйм мин анда. Просто заодно менә шулай ничектер килеп турып килә. Динә, синең планнар эстрадада ниндирәк? Минем планнар Гастрольләр, альбом чыгару. Миңа бит тәкъдимнәр дә бар иде. Мөмкин тегендә бу концертта чыгыш ясарга, каядыр гастрольгә барырга юк. Мин алай йөри алмыйм, чөнки бизнес ул барыбер алай йөрүен нит алмый, чыдый алмый андай йөрүгә. Эстрада килгәндә синең эстрада дуслар бармы? Минем уйлавымча сиңа төрле фикерләр яудыралардыр. Гомумән күбрәк хатын-кызлар аралашасыңмы син хатын-кызлар белән, эстрада хатын-кызлары белән, безнең җырчыларыбыз белән? Аралашам инде менә концертларга килгәндә, без инде гримеркада утырганда бик якын Илсия Бедретдинова миңа ним буенча инде эчтәнлекле, инде тирән, ул мәгънәле шундый кыз дип инде бәзи хатын-кызлар инде без хәзер. Ну барыбер. Менә Иркә бигәйбәтне аралашып торабыз инде так. Но бигәйбәт әйтүем, ул бигәйбәт кеше дип уйлыйм мин аны. Ничектер менә безгә якын, безнең ниндидер темалар бар. Шуңа күрә инде яшь кызлар белән якын темалар булмагач бик аралашмыйм. Да вакытым да юк мин бик аралашырга. Жаныңның иң өзгәләнәгән юксанган мизгеленәгә килеп җитәр менә яныңа мәхәббәт излегенәдә канатлы хыялларымның тотмамын тезгенендә килеп җитәр менә яныңа мәхәббәт излегенәдә канатлы хыялларымның тотмамын тезгенендә килеп җитәр мен яныңа мәхәббәт излегенәдә. Динә, менә яшь кызлар дисең, хатын-кызлар. Синең әле улың да бар. Мин моңа адресын әйткәндә бик каты шаккаттым. Ничек кирәк ул? Ничек кирәк? Күрдем мен аңа инде хәтта 13 яшь. Ничек була ул? Сезләр китте безнең әйтәлек комментарий калдыр әле. Ну ничек булам да? Шулай студент чагында гашык булсаң, шулай иртә өйләнсәң, шулай була инде балалар. Буй буенча сине дә куып тота инде ул бугай. Ул миннән улрак инде, бер башкалы. Ул Аллага шөкер укып тора. Хәзер безнең төп мәктәп гына түгел, безнең строительный школага да йөри ул хәзер, инглиз телендә мәктәбенә дә йөри. Күтәрәбез инде знанияларны. Менә шул эшләп укып тора, ул да бик тырышчан, Аллага шөкер, бишлегә укый, отличник ул безнең заучка. Бизнеска да алырга уйлыйсызмы? Менә ул бидан ул юллар бизнесна ничектер кагылмый, ул инде. Мин төзүче булам, менә ул төзүче була. Всё, поэтому без строительный мәктәпкә дә бирдек инде. Синең тормыш иптәшеңнең исеме ничек? Илнур. Илнур, синең менә хәзерге мизгелдә иҗатка әкрен генә кирип китүеңә ничек карый? Сиңа игътибар булачак. Менә мин сиңа шаккаткан кебек, күп кенә егетләр дә шаккатып сиңа инде хозурланып карыйдыр. Көнләшер инде менә минем уйламча. Көнләшә инде, ул көнләшүгә ияләшкән инде. Нормально карый. Әрләшмисезме ул хакта? Юк, ул өйрәнгән. Без инде якын, шуң кадәр якын. Без 14 ел бергә. Кая инде, нәрсә? Без одно целое, всё. Көнләшми. Тагын бер информация синең өчен топ 40 иң матур татар кызлары исемлегенә син кирдең. Син анда урын алып торасың, барлык медиа шәхесләр арасыннан иң матурларын 40-ларын сайлап алганнар синдә анда бар. Син моның турында үзең кайчан белдең? Шаккаттыңмы? Шаккаттым. Минем өчен ул вообще неожиданная информация булды. Чөнки мин ул вакытта шул бер клип белән генә какой җырчы, так вот клип яздырып, бер җыр яздырып
кына бер концертта катнашканмындыр. Шуңа күрә Әмине инде анда кертте, певица дип язды. Шундый зурладылар. Әйтәм, ничек алай? Рәхәт бит күңелгә бар. Рәхәт. Дина, яшь артистлар күбесенчә татар җыры, ТМТV премиясына бик зур максат куялар. Синдә дә андый хис бармы? Синдә ымтыласыңмы? Беләсеңме әлеге премиялар турында? Мин ул премиялар турында әлбәттә беләм, чөнки мин үзем шоу-биз программасын алып барам. Катнашырга дип максатым бар. Бәлки булып чыгар да. Әле тиз генә түгел, барыбер аның өстеннән эшләргә кирәк. Дина, максатларың чынга ашсын. Синең белән аралаштык, синең рәхәт кеше икәнеңне аңладым. Менә хәзерге мизгелдә безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә була. Үзеңнең теләкләреңне, сүзләреңне җиткер әле. Һәр тамашачыга исәнлек, саулык телисем килә. Хатын-кызларга чын хатын-кыз бәхетен телисем килә. Балаларыбыз исән сау гына үссеннәр. Барыбыз да исән имин булыйк. Яратам сезне, бик зур рәхмәт. Игътибарыгыз өчен, килгәнегез өчен. Үзеңә дә бик зур рәхмәт әлеге матур чарада булганыбыз өчен. Без бик шатбыз. Һәм инде без тамашачылар белән саубуллашабыз. Пока-пока. Пока. Шуның белән шоу-биз тапшыруын тәмамлар вакыт җитте, дуслар. Киләсе атнада татар эстрадасы нинди яңалыклар белән шаккаттырыр? Барысын да вакыт күрсәтер. Ә хәзергә сау булашык. Мин Илмира Нәгыймова сезгә хәерле кичләр телим. Сау булыгыз. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.